Чираттагы кытлау сәламебез Пенза өлкәсе Кузнецк районы Евлашево поселогына юллана. Бүген үзенең 69 яшьлек туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Фаттахов Халид Хамид улы каршылый. Яраткан әтиләрен, сөекле бабаларын һәм кадерле тормыш иптәшен котлап, аңа җылы теләкләрен ирештерәләр. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм гел мактап кына сөйли алам, дип башлаган үз язмасын Гөлшат апа. Син авылда туып үскәнгә бик эшчән, кулларыңнан гөлләр коела торган иран. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм. Ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач гаиләдә мәхәббәт хөрмәткә күчәделәр. Без байтак еллар яшәсәк тә мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Сине биргән миңа Хак Тәгалә, рәхмәт әйтәм аңа шиксезне. Яшә әле, яшә кадерлебез 80-ен дә, 90 һәм 100-не. Бергә атлык гомер елларыннан, терәк булып кына кадерлем. Рәхмәт сиңа, рәхмәт барсы өчен, яратамын сине бәгырем. Әти дигән фәрештәбез алдында без шиксез мәңге бурычлы булып калырбыз. Билгеле, гаиләсе өчен тырышып эшләгән кешенең өйгә кайткач хәле дә калмый булгандыр. Ләкин әткәебез безне гомердә дә игътибарсыз калдырмый иде. Барыбызга да әткәй вакыт тапты. Аның барлыгы белән без үзебезне бар җил давылдан ышыкланган итеп сиздек. Гомер буе гаиләдә аның әйткән сүзе мөһим булды. Бүген без еракларда яшәсәк тә, нинди генә эш башламыйк, аның белән башта киңәшләшәбез. Газизыбызның шул кадәр җылы йөрәге, төпле акылы безне юатырга да, җылытырга да сүз табуы сокландыра. Йөрәгебез, әткәебез безнең. Синең хәзер бик матур гомер чагың. Раббым, исәнлектә, саулыкта безнең бәхетләргә куанып, алда да шулай озын-озак гомер кичер. Без сине яратабыз һәм туган авылыбызга синең янәшәңә дип кайтырга һәр вакыт сәгатьләр саныйбыз. Авырма, кайгы-хәсрәт белмә сөеклебез. Әниебез белән бер-беребезне яратып, хөрмәтләп, парлы канат кагыгыз. Кадерледән дә кадерле, иң яраткан кешебез. Шулай диеп язып китик бу хатны сиңа тик без. Котлар өчен сиңа сүзләр бигрәк авыр табарга. Чөнки син бу дөньяларда барсын лаек татырга. Иң мөһиме белеп яшә, сине хөрмәт иткәнне. Безнең җылы хисебезнең гомереңә җиткәнне. Рәхмәт сиңа, гомереңдә безне сөеп яшәдең. Гаиләм диеп, балам диеп бер туктамый эшләдең. Бер нигә дә мохтанмадың, синең җилкәң саклады. Усаулардан, явызлардан гомер буе яклады. Бүген килде матур туган көнең. Үзе шатлык түгелме? Матур хисләр биләп алды әти безнең күңелне. 69 ул күп түгел, гомерләрнең уртасы. Син гаиләбезнең җылысы, йөрәгебез ноктасы. Бәхетле бул, саулыклы бул, кайгы-хәсрәтләр белмә. Гомердә дә авыртуны, сырхау дигәнне сизмә. Хөрмәтле Халид Хамитович, яраткан бала оныкларыгыз туган көн бүләге буларак матур җыр сайлаганнар, кабул итеп алыгыз. Yazmışыбыз бүләге синәти, өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Гомер үзәнендә синең эзләр, дәшәбезне улы юлларга, чәчләремә кырау төшкән диеп, үпкәләмә әле елларга. Өйе безнең үзәге синәти, гаилә безнең йөрәге синәти, бары безнең терәге синәти, язмыш
Yazмышыбыз бүләге синәти, өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Шаян бабайларның иң шаяны, әйбәт бабайларының әйбәте. Бүләк булсын әле бу җырыбыз, оныкларның сиңа рәхмәте. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти. Өйебезнең үзәге синәти, гаиләбезнең йөрәге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз бүләге синәти, барыбызның терәге синәти, язмышыбыз